Утырышта шулай ук район советы депутатлары Татарстан Республикасы президенты аппаратының ведомстволарының жауаплы хезмәткәрләре, инвесторлар, авыл хуҗалыгы формированиелары, оешма предприятие җитәкчеләре дә бар иде. Сессия утырышының көн тәртибе буенча район башлыгы, район советы рәисе Рамил Муллин 2020 елда районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре белән таныштырды. Авыл хуҗалыгы тармагындагы уңай динамика, мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау, спорт өлкәсендәге уңышларны бәян итте. Алда торган хуҗалык елына бурычлар билгеләде. Аллаға шүкір, біз бұл елны матур казанышлар белән йомгаклый алдык. Тулайым авыл хуҗалыгы оешмалары ел дәверендә 2 миллиард 500 миллион сумлык продукция җитештерде. Бу узган ел белән чагыштырганда 37%-ка үсештә барабыз. Азакынчы елларда әлеге тармакка авыл хуҗалыгы юнәлешендә 7 миллиардка якын инвестиция кертелде. Бу искиткеч зур суммалар. Сессия утырышында шулай ук район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Валиевның, Мөслим урта мәктәбе директоры Илзир Мадияровның өстәмә чыгышлары тыңланды. Әсгать Сәфәров районның социаль-икътисади күрсәткечләр буенча күп позицияларда республика рейтингында алдагы урыннарга күтәрелә баруын билгеләде. Соңгы елларда районда республика программалары нигезендә Европа стандартлары югарылыгында алып барылган төзү яңарту эшләренә югары бәя бирде. В формате работают и лицей, и колледж, и другие объекты образования, Краеведческий музей, районная библиотека, мы там сегодня заглянули. Таких подходов инновационных, правильных, современных, не все районные центры могут гордиться. В этом плане вы молодцы, все они служат сохранению и дальнейшему развитию духовно-нравственных ценностей, родного языка, образования, культуры, традиций нашего народа. И важно, чтобы они были наполнены интересными, творческим содержанием, мероприятиями, в первую очередь направлены на формирование любви к истории родного края, к литературе, искусству. Все это у вас есть. 2020 елда ничек без план буенча барган, 2021 елда также шулай ук эшләячәкбез. Районда социаль юнәлештә шулай ук уже район җитәкчесе әйтеп китте, безнең сөт комплексы ачыла. 2021 елга без полностью 1200 башны тутырып бетерәчәкбез һәм 2021 елның ахырына планлаштырабыз 1200 баш икенче тармакны да ачырга. Мәгариф учрежденияларында билим һәм тәрбия бирүдә кулланылучы инновацион технологияларга, заманча алымнарга, республика районнары гына түгел, шәһәрләрдә көнләшерлек диде ул. Сессияда республика һәм районыбызның халык хуҗалыгы тармаклары үсешенә зур өлеш керткән райондашларыбызга хөкүмәт бүләкләре тапшырылды. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов, Минзәлә урманчылыгының Усы участок урманчылыгы участок урманчысы Ринат Гыймранов, Кортлар һәм инвалидлар интернат йорты директоры Гөлнар Шакирҗанова, Үзәк хастаханә педиатры Резида Мөҗипова, район башкарма комитеты җитәкчесе Рафаэль Демедов һәм сәнгать мәктәбе укытучысы Дилбәр Сәлихҗанова мактаулы исемнәргә лаек булды. Әлбәттә, бүгенге шундай матур хөкүмәт бүләге алу белән мин горурланам, сөенәм. Минем хезмәтем, минем коллективым белән бергә алып барган эш нәтиҗәсе бу. Үзебезнең коллективыбызга да бердәм булып, матур нәтиҗәләр белән киләчәктә эшләргә язсын. Сәнгать өлкәсендә эшләүгә 30 ел. Шушы дәвер эчендә күпме укучыларны, төрле укуларны укырга керттек. Һәм инде менә шушылай минем хезмәтемне бәяләгән өчен җитәкчелеккә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Минем теләгем шул, сәламәтлек бөтен кешегә, бердәмлек, сабырлык һәм бергә инновацион методлар кулланып, Әсгать Әхмәт әйткән сүзләрен кабатлыйм, алга барырга. Әлфин Урдуманова, Динар Минхажев, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.